Хайырлы иртә. Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова безнең бүгенге программада. Сүрелми торган көрәш. Апас районы кырларында урак белән бергә киләсе ел уңышына әзерлек эшләрендә алып баралар. Казан кышка әзерләнә. Башкаланың торак фондына капиталь ремонт эшләре ахырына якынлашып килә. Хәтер яңарту. Казанда 26 июльгә кадәр җиңү поездының күчмә музее белән танышырга мөмкин. Республикада урып җыю кампаниясенә старт бирелде. Авыр һава шартларында игенчеләр яхшы уңыш җыярга өметләрен югалтмый. Апас районы кырларында урып җыюга әзерлек эшен бәяләделәр. Заказ берген, тапкылар булачак. Алла теләсә. Аларның эш көне бер-берсен рухландырудан, күңелләрен күтәрүдән башлана. Апасмол агрофирмасы җитәкчесе Марат Хәсәнов кырларны иртә таңнан ук үзе йөреп чыга. Көткән урожай где-то безнең шу 25-27ләрен көтеп калабыз инде. Бушы булмасыбыз. Чөнки бар кырлар 22 белән биткән кырлар бар, 39 белән биткән, 30 центнер белән биткәннәр бар, 25 белән биткән кырлар бар. Арпа, бака, будай и арыш туктырабыз. Агрофирманың 4 бүлекчәсендә 52 мең гектар җир эшкәртелә. Бер комбайнга 450 гектар чыга. Бу зыянлы түгел диләр механизаторлар. Карайлы пока менә бүген бер җаңгыр җавып китте, әйбәт булды. Бергә булышып эшлибез. Ул җимерле икән, аны булышабыз. Мин җимерсәм башкалар килеп булыша. Фирдүс Ибәтуллин белән бергә яшь егетләр хезмәт кешесен данлыйбыз республика конкурсы финалистлары да эшли. Алар да беренче тапкыр үтелгән гектарлар турында сөенеп сөйли. Менә икенче көнгә чыктык кына эшләргә. Булай нормально, әкрен генә эшлибез, тырышабыз. Шулай барса бик әйбәт. Самый главный исән-сау эшләп чыгарга, убыркына башладык. Ахырына шулай яхшы матурга тәмамларга. Җирле элеватор 50 мең тонна ашлык кабул итә. Саклагычларның яртысы узган ел уңышы белән тулган. Хәзерге вакытта 6 меңгә якын кеше эшли. Киптерү, транспортер һәм складлар барлык технологияларны төгәл үтәп эшли. Шул исәптән янгын куркынычсызлыгы да. Безнең оешма быелгы убыртыга әзер. Инде бүгенгә иген кабул итә башладык. Килә арпа, арыш, будай. Ашлык кабул итү пунктының лабораториясы классик схема буенча эшли. Билгеле бер амбарларга салу һәм тиешле температураларда саклау. Арыш та килә, будай да килә, арпа килә бүгенгесе көндә. Сыйфатлы карыйбыз инде без монда дымлылагын. Үлчибез инде менә бу приборларда безнең инде. Аннары төсенә карыйбыз инде. Иснәп шул беренче машинаны кабул итеп, кызлар язып, җибәреп матур гына автовисага җибәрәбез инде. Апас кырларында ул арада урак кына түгел, киләсе ел уңышына кырларны әзерләүдә бара. Апас районында бертеклеләрдән тыш кукуруз, шикәр чөгендере, рапс һәм азык өчен техник культуралар җыярга кирәк. Бүген барысы да бар. Техника, квалификациялы кадрлар һәм эшләү теләге. Бары тик уңай һава торышы гына җитми. Ләкин бу аграрийларны көн саен үз максатларына таба бару өчен туктатмый. Алия Галиуллина, Дмитрий Второв, Ленар Хабибуллин, Артем Гоголев, Татарстан яңалыклары, Апас районы. Төзелеш темасына. Казанда йортларда капиталь ремонт 76%-ка башкарылган. Быел барлыгы 217 күп фатирлы йорт яңартыла. Бу хакта мэриядә узган киңәшмәдә хәбәр ителде. Лифтлар барлык йортларда алыштырылган, аларның саны 158-гә җитә. Җылылык булдыру, төбә һәм фасадларны ремонтлау кебек эшләр 15 августка кадәр, калган барлык эшләр 1 ноябрьгә кадәр тәмамланырга тиеш. Бүгенге көндә 30 йортта җитешмәү күзәтелә. Алар барысыда контрольга алынган. Напомню, в рамках капитального ремонта многоквартирных домов в 2023 году выполняются следующие виды работ. Ремонт крыш в 80 домах, ремонт фасадов в 47 домах, ремонт систем центрального отопления в 66 домах, холодного водоснабжения в 55, систем горячего водоснабжения в 25 домах, водоотведения в 54, электроснабжение в 36. Также будет заменено 158 лифтов в 54 домах.
Шулай ук безнең ишек алды программасы буенча төзекләндерү эшләре дәвам итә. Быел 19 йортта яшәүчеләр яңартылган йорт кына түгел, төзекләндерелгән территориядә алачак. Яңа Савин районында 21 мең квадрат метр мәйданда ишек алды төзекләндерелде. Шул исәптән эшләр Фатих Әмирхан урамындагы 28, 30, 32 адреслары буенча урнашкан ишек алды территорияләрендә башкарылган. Балалар һәм спорт мәйданчыклары урнаштырылган. Җирле халык үтенече буенча спорт мәйданчыгы төзегәннәр һәм алар йөрергә күнеккән юлларны саклап калганнар. Быел безнең ишек алды программасына авиатөзелеш һәм Яңа Савин районнарының 49 ишек алды кергән. Шуларның 15-е инде үтәлгән. Төзелеш темасын дәвам итеп, Кама елгасы аша күпернең беренче 3 өлешен тотрыклы мәйданчыкка күтәрделәр. Биредә 80 эшчедән торган эретеп ябыштыручылар, монтажчылар, мастерлар, эшчеләр һәм кранчылар бригадасы эшли. Эш 2024 елда тәмамланыр дип планлаштырыла. 1 километр 300 метр озынлыктагы күперне Түбән Кама һәм Яр-Чаллыны урап узуның беренче этабында төзиләр. Бу Татарстандагы Екатеринбург, Казан тиз йөрешле маршрут кысаларында иң зур күпер корылмасы. Зәй районының Төги авылы җирлегенә караган Олы Батраста Михаил Архангел чиркәвенең 136 еллык тарихы бар. Хәзерге көндә ул ташланды хәлдә. Изге күңелле кешеләр ярдәме белән менә 3нче ел инде храмны яңарту эшләре бара. Олы Батрас авылында янәдән чиркәү шыңы яңгыраячак. Храмны төзекләндерү эшләре 3 ел элек шушы авылга кайтып йөрүче Юрий Рябов тәкъдиме белән башлана. Биредә хәзер бинаның гөмбәзен яңарталар. Начистили купол, был большой слой дерна. Түбәне чистарттык. Зур гына кыя катлавы бар иде. Үләннәр үскән иде. Барысын да чистарттык. Кирпечләр кыйлып торган җирне төзәттек, тигезләдек. Хәзер без сыек буяла белән тышлыйбыз. Храм төбәсендә еллар дәвамында кеше биеклегендәге үлән агач куакларга кадәр үскән була. Өмәләр уештырып булдыра алганча чистарталар. Яңарта торгач стенадагы изге сурәтләр фрескаларга кадәр килеп чыга. Могҗиза белән аларга кадәр сакланып калган. Хранились у нас фрески Престой Богородицы покрова, вот по центру. Это то, что вот, различимо вот на сегодняшний день. Слева у нас вот архангел на северной стороне храма. Архангел. Не знаю, Михаил, скорее всего, архангел Михаил. Авыл башында урнашкан Михаил Архангел чиркәве 1887 елда төзелгән. Совет власты чорында чиркәү ябыла. Бинаны авыл халкы склад итеп куллана башлый. Бу чиркәү рус бароккысы стилендә төзелгән. 25 ел дәвамында Италия архитекторы һәм җирле халык ярдәме белән җиткерелгән булуы мәгълүм. Төзелеш өчен ташларны куышлыктан пучка белән кисеп алганнар, дивар өчен кирпечне исә елга буенда махсус төзелгән заводтан ташыганнар. Цементлы эремә урынына һәр хуҗалык ай саен 10 дистә йомырка тапшырган була. Яңартучылар Аллах йортының һәр детален саклап калырга тырыша. Уникальная тоже лестница колокольни, вы видите, да? Шаң баскычы да уникаль. Урта гасырларда кебек сакланган. Барысы да таштан. Моңа кадәр бер тапкырда төзекләндерелмәгән. Ширкәү торгызылып, Олы Батраслыларны үзенә җыяр дип өметләнәбез. Аның элекке мәхәббәтлеген кайтару өчен шактый күп тырышырга кирәк әле. Бинаның эчке ягында башкарыласы эшләр дә күп. Шуңа күрә Юрий Рябов изге күңелле иганәчеләрнең ярдәмен көтә. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Татарстан яңалыклары, Зәй районы. Казан ипподромыннан Татарстан Алтай маршруты буенча от чабышы башланды. Катнашучылар татар тукымлы атлар. Бу хакта тулырак итеп алдагы язмада. Бу күркәм спай малкайлар әллә кайдан игътибарны җәлеп итәләр. Шапканда ярсулар, җиңүгә ашкынулары йөзләренә чыккан. Татар тукымыннан 6 ат Татарстан Алтай маршруты буенча от чабышларында катнаша. Полный пробег на лошадях татарской породы проводится впервые в нашей республике. Татар тукымында атлар катнашы белән әлеге чабышлар беренче тапкыр Татарстан рәисе ярдәме белән үткәрелә. Максат татар тукымы атларны таныту. Ат чабышына беренче старт Казан ипподромында бирелде. Порода была возрождена, она Атлар тукымының яңартылуы, аның күп булуы һәм татар тукымлы булуы сөендерә. Әлеге ат чабышлары ярдәмендә аның турында күбрәк кеше белә ала. От чабышларына алдан ук әзерләнә башлаганнар. Иң чыдамлы, тынычлыклы айгырларны сайлап алганнар. Көн сайын йөрттек, эшләдек, чтобы алар шундый километражны үтсен өчен. Безнең өчен дә бу иң беренче шундый пробег. Без ала тибергәнебез юк әле, зур юлларга чыккан да юк әле андый атлар белән.
Шабыш маршруты 56 торак пункт таша уза. Бу илнең 8 төбәге. Аннан соңгы тукталыш Пермь крае. Республика көне алдыннан 30 августта алар Алтайга килеп җитәргә тиеш. Фәнис Мөхәммәтов, Дина Нәҗметдинова, Анастасия Аксенова, Илдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары. Татарстаныбызда оста шәхесләребез, Татарстан донын yoqlaучылар бик күп. Бүгенге язмабыз күп тапкырлар дөнья чемпионы, марафончы, Татарстанның атказанган физик культура укытучысы, СССРның спорт мастеры Мәхмүт Шакиров турында. Еллар узса да мин һаман да Россия, Европа һәм Азия ветераннары белән дистанцияләрдә очрашырга теләр идем. Казан һәм Татарстан Республикасы җиңел атлетика ветераннары ассоциациясе президенты, Татарстан Республикасының атказанган физик культура хезмәткәре, марафончы Мәхмүт Шакир улы Шакиров йөгерүдә яраткан дистанцияләре турында сөйли башласа, тыңлап бетерә алмыйсың. Уртача дистанцияләрне яратам, әмма иң яраткан төрем марафон йөгерүе дияргә ярата. Ярышларда катнашкан елларында 28 тапкыр Россия чемпионы, бөтен Европа һәм бөтен дөнья спорт ветераннары уеннарының чемпионы, күп тапкыр җиңүчесе һәм призеры, алтын, көмеш, бронза медальләр яулаган зур спортчы, Россия җиңел атлетика хәрәкәтенең иң яхшы оештыручысы дип танылган шәхес. Минем бик ватан сугышында 2-нче группа инвалид булып кайткан Камил абыем бар иде. Менә ул минем спортка кирип китүемә бик күп хезмәт куйган кеше. Аның инициативасы белән, аның җитәкчелегендә дип әйтергә дә мөмкин, мин регуляр рәвештә физкультура һәм спорт белән шөгыльләнә башладым. Тумышы белән Мәхмүт Шакир улы Буа районының Кужак авылыннан, башлангычта авыл мәктәбендә, соңрак районның Мулланур Вахитов исемендәге мәктәбендә белем ала. Аны тәмамлагач, Казан авиация институтының радиотехника факультетында белем ала. Уку белән бергә радиомонтажчы булып эшли, соңгы елда диплом өчен Казан авиация заводында яклый. Распределение буенча инде Казан авиация заводына килдем эшкә. Профессия, значит, радиоуправление летательными аппаратами. Шул ук елны Мәскәүдә Ленин орденлы физкультура институтына читтән торып укырга кирдем. Мәхмүт ага Татарстаныбызның асыл егете, заводыбызның горурлыгы ул. Гаҗәп кеше. Мин аны яшьләр өчен генә түгел, төрле яшьтәге кешеләр өчен үрнәк иттереп куяр идем. Чөнки спорт белән эштән тыш спорт белән шөгыльләнү ул инде озак яшәүнең серләре дип әйтә ул үзе. Ул озак еллар буе әле безнең заводның корпоратив газеталарында штаттан тыш хәбәрчесе булып эшләгән. Спорт темаларын яктырткан, үз артыннан ияртә белгән. Озак еллар 7-нче цехта эшләү дәверендә физрук булып та эшләгән. Үзе инженер булса, әле өстәвенә җәмәгать эшләре белән дә шөгыльләнгән, физрук булган һәм аны бүген дә сагынып искә алалар, чөнки ул бик таләпчән булган. Ярышларга бик нык әзерли торган булган. Башкалар 1-2 кеше килсә, ул махсус берничә автобус белән үзенең цех хезмәттәшләрен ярышларга алып барган һәм алар һәр вакыт җиңүчеләр сафында булган. Менә бу очып сынау станциясендә алар аэродром полосасында 300 метр ераклыкта йөгерү юлы үз кешеләре белән төзегәннәр алар аны эштән соң калып. Мин бала чактан тоже үсмер чактан спортны яраттым. Біз гаиләдә әткәйнең 10 бала булган, мин типчек 10нчы бала булган. Мәктәпне битергәндә мин бер мәртәбә перекладинада тартыла алмыйдыр идем. Аттестатымда барлыгы 4 кенә 4 иде, башкалары 5 иде. Шул 4-4нең берсе физкультура буенча иде минем. 71нче елны урта мәктәпне физкультура буенча 4-гә битергән җегет СССРның марафон дистанциясына җигерүдә спорт стасы дигән исемгә лаек булды. Мәхмүт Шакирович безнең белән бергә бу ел май аенда завод юбилеенда йөгерештә катнашты. Ветеранлар алар икәү иделәр, әйтергә кирәк. Яшьләр арасында кызыксыну уяталар. Йөгергәндә Мәхмүт Шакирович безгә
кызыклы мәгълүматлар сөйләргә өлгерде. Шундый ветеранлар яныбызда, без горурланабыз. Кәефләр әйбәт, Аллаға шөкер. 80 яшьтә 1000 ярымны да, 5000 метрны да, 10 000 метрны да җигерә алу, ул бик яхшы. Сәламәтлеккә дә ул яхшы файда бирә. Кан әйләнешен яхшыта, кан тамырларының чистарак булуына китерә. Баш миенә дә. Махмуд Шакир улы Шакиров бүгенге көндә дә ветераннар дәрәҗәсендә спорт белән шөгыльләнүен дәвам итә. Фаннур Хасанов, Ирек Хамидуллин, Линар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары. Язмабызның каһарманы, дөнья чемпионы, марафончы Мәхмүд Шакиров турындагы язманы келесі шығарылышларыбызда да қарый аласыз. Дәвам итәбез. Россиянең 3-нче башкаласы буларак танылып килүче Казанны үз иткән кунакларның саны быел 4 миллионга җитәр дип фаразлыйлар. Кунаклар кайлардан килә? Бу өлкәдә өлгереп җиткән нинди проблемалар бар? Әлеге һәм башка сорауларга җавапны Казан экскурсоводлар гильдиясе әгъзасы Раушания Миңнуллина бирә. Актуаль әңгәмә сәхифәсен журналист Миңназым Сәфәров алып бара. Хәерле көн, Рушания ханым. Хәерле көн. Сез гадәти гид кына түгел, экскурсия үткәрүче генә түгел, Татарстанның кунакчылык илчесе дә. Бу вазифагыз турында сөйләп китсәгез кыскача гына. 2019 елда Россия мөмкинлекләр иле платформасында шундый проект барлыкка килә. Кунакчылык мастерлар дигән. Һәм миндә һәр төбәктә сувенир эшкәртүчеме, эшләүчеме, ательерма, туризм буенча кабул итү өлкәсендә эшлиме, яисә ул фестиваль үткәрелме. Һәр бер кеше үзенең проектын тәкъдим итеп, менә шушында конкурста һәм инде җиңүчеләрне акчалатада, наставниклар рәвешендә дә, ничек дип әйтим, үстерү. Бу инде социаль лифт, үзеңне социаль үсеш дигәндәй. Һәм әгәр дә мин фестиваль үткәрәм икән, мәсәлән, аны Россия күләмендә масштаблап, мөмкин, шундый мөмкинлек чыкты. Таныту. Һәм менә мин шушы конкурста 2 ел катнаштым. 2 проект белән һәм инде менә шушында миңа тәкъдим иттеләр. Үзебезнең Татарстандагы булган халыкларны әйдә шушында әйдәле әле диеп, һәм безне шушы кунакчылык илчелеге итеп сайладылар. Бик күп Татарстан кунаклар күп килә. Былтыр гына да хәтерем ялгышмаса 4 миллионга якын 3 миллион 700 мең кунак килгән Татарстанга. Чагыштырма өчен 2005 елда Казанның 1000 еллыгын үткәргәндә безгә 460 мең кунак килгән булган, әйме? 8 тапкыр арту дигән сүз бу, әгәр тапкырлап карасак, әйме? Шуның кадәр кунакны каршы алырга, ашатырга, эшертергә, күңелен күрергә кадрлар җитәрлекме бездә? Чөнки сан ягыннан куырга мөмкин, 5 миллион да булырга мөмкин. Хәзер безгә 5 миллионга җиткерәбез дип баралар. Менә кадрлар белән ничегрәк? Әлбәттә, менә бу кытлык сизелә. Чөнки әзерлекле гидлар да кирәк. Әйме, барысы да тарихны да белгән, архитектураны да белгән, бездән инде шәхесләр укыган, эшләгән, аларны белүчеләр дә. Без бит үзебезнең Татарстаныбызны, татар халкын тәкъдим итүче, танытучы кеше. Без менә шушы үзебезнең халкыбыз турында сөйләү генә түгел, әле мәхәббәт уятырга тиеш. Казакстан белән бутамасыннар безне, Татарстан икәнлегебезне, Казан икәнлегебезне күрсеннәр. Спорт буенчамы ул, кунакчылык буенчамы, үзебезнең татар ашлары буенчамы, һәр берсендә без хәбәрдар булырга тиеш. Һәм барысында матур итеп халыкка тапшырырга, һәм ул тагын безгә килерлек итеп аны сөйләргә тиеш. Һәм инде бездә кытлык әле рестораннарда инде, чөнки рестораннар күп, ашау җирләре күп, официантлар да җитеп бетми, әйме, белеме булган официантлар, һәм инде аларның йөзләре дә матур булырга тиеш. Кунакларга әйме, чөнки шуннан да тора бит әле ул. Тиз генә аны хезмәт көтү. Караңгышрак күрсәтмичә генә әйме. Әлбәттә, кунакчылык шул бит. Менә безгә килгән туристлар әйтәләр, сездә Татарстанда халыкның йөзе икенче. Ашык йөзле диләр. Без инде әлбәттә үзебез сизмибез, әйме. Шунда яшәгәнгә күрә, әйме. Бер-беребез белән шундый мөнәсәбәттә мин дә һәр вакыт әйтергә яратам, татарларга 5 кенә минутка кирип чыгасыз икән, булмый. Ярты сәгатегезне куегыз, сезне чәйсез беркем дә җибәрми дип. Иңә килгәндә инде. Шулай ук илеңә килгәндә дә шундый кунакчылыкны күрсәтерлек бездә шушы компетентлы кешеләр күбрәк булса иде. Әлбәттә,
Konak kilse it pişmese bit pişe diye tedarik mi? Bizge kimler kile, nindire kişiler kile. Bizden tegi riziklarımızın ağzı televizyoner mi? Bizim tarihimiz bilen tanışığa televizyoner mi? Bizden kimliğimiz ne tanığa televizyoner? Kimler kile bizge mi? Elbette bütünüsü Qozan turunda işitken kişiler kileyinde mi? Alır küp okup kile. Wikipedia'da materyal küp, ana okup kile. Hem indi biz on Wikipedia materialı bilen şeklenirge tiyiş tügülende. Hem ne siz aytkende tatar aşları bilen kızıksınalar. Her vakitte men aytalar bizge iş pişmek pişirip turunda master class kerak edi deyip alarga biz indi uyuşturabız. Bizning şunday maxsus kişilerimiz var. Şularni uyuşturalar. Hem indi elbette mene nerse aytasim kile it pişmese bit pişe. Mene Qoy vaqtda şunday bizning avtobuslardan kelelerinde turistlar, şit şehirden mesela. Kelede meni uyuşturucu tınlay. Diktafonuna yazады, mene ekskursovod söyledi, bir şu informatsiyani, ma'lumatni aldı, Wikipedia'dan okudu. İkinci tapqır andagı tur firma o'zining zati boruvchisini aytdi. Sen o'zing olib bor edi Qozon bo'yicha deb. Muzey tiyuliqlarda ziyada Kremlda biz olay olib borga tegishli, anda attestatsiya o'tgan ekskursovod. Anda ularni zakaz berdi, anda o'tkardilar. Qozon bo'yicha Tatar bistasi turunda narsa bile Urus kişisi, yese başka kelgen kişi, o'zi bilgancha söyley. Abid kelgan turist 30 kishi avtobusda o'tirib endi men silaganni tugul, ol silaganni eshitdi. So'rov berdi ekan, ularni so'rovga javob bera olmay, uni butunsin ishkalliklarini bilmay. Mana ul problemamiz bor. Shunga ko'ra mana hozir bizning Rossiya ko'lamida ekskursovodlarni attestatsiyalar, akkreditatsiya o'tkazib ishlar. Rossiya ko'lamida, mana masalan Tatariston tubaklari bo'yicha, rayonlar bo'yicha, muzey tiyuliqlar bo'yicha o'tkaram, ham barisi bo'yicha da men endi so'rovlarga javob berishga tegish. Mana menim hozir o'zimning endi bitlerim bor, internetda endi shunday ko'p motor so'zlar yozalar endi, odzivlarda Men de o'qidim sizning bilan uchrashuv oldindan nindi rahmatli qo'noqlar bor ekan bizning. Qaytgandan so'ng da sizning turda sizning bilan oralashib, sizga xatlar yozishib, nima bu chin qo'noqchilik deb atalaydi. Ali Allah'ına değil, onlardan kile. Benim enim sizde bulgan idi bultur, biz bu yıl kilesi kile. Biz bulgan idik, bizden son singli biz kile şegali. Ayaklı reklamlar bular. Qabat kileler. Mene olayında şuna göre ayaklara, sarafanlı radyo. Bir gaybet işleyindi ol. Mene şu üzerinin yaktı yüzünü gösterdi, mağlumatını gösterdi. Olayında tağın kişini celip etti. Roşanya hanımına ayttık biz. Bizge konaklar көп kelip. Şundan da hazır 5 milyonga jetkirge tırışabız endi bunun sanmayma. Konakhaneler көп, 200'den artıq konakhane var Qozondagına da emi. Nerse jetmey tagı mene şu konakların ko'ngilin ko'rirsin tagını. Mene şu kadrlar kıtlığı dedik. Anlara mene mesela biz suda yaşayız. Su üstünde yaşayız. Bizde көп yılgalar, şunday matır kulleri biz var. Hem onlarda bizim infrastruktura yok hali. Ekringine boşlana indi. Individual rəvişdə yaxtalarda, katerlarga barıga bula. Hem indi Qozon su boyunca bizning tur firma o'tkara başladı. Her saat sayın anda sayahatga çıgırga bula. İdil boyunca alır jetip bitmey. Mene nindidir? Mesela Ziya oturavuna barar için irten kelip bilet alırga gerek. Alдағы күнне. Мен өзімнің туристларымның келесілерін біліп, олдан барып, bir қолға 5 билет берелер. 8 кіші келсе мен 2 тапқыр шират басырға тиеш. Hem irtengi жетіде барып билет алып. Aman әлі Союз шырындағы yaşayız bu ülkede. Anda бетінде интернеттен de alırға бола. Anda әлі онлайн işlerine hazır. Anda mümkünlük әлі bizde yok. Mene şu su yolun. Hazır elbette mene Şuvaş Respublikası boyunca da Çabaksarga baratırgan bizning şunday regular reisler buldu. Su boyunca atnaga 2 mertebe ekrin başlana. Rahmet, ihlas cevaplarınız için alğa tabada oңuшлар nasip bulsun. Konaklarınız bizden naq sizin nurlu yüzünüzden süyünüp, Tatarlar şunday iken dep ketegen bulsunlar. Tatarstanның qonaqçılığı bütün Rесейге de bilgili bulsun idi. Qozonda 24-26 iyulda Жиңу поезды көчмә музейі орнашачак. Аның экспозициясы Бүйік Ватан сугышының айрым вакыйгаларына һәм этапларына багышланган. Музейга теркәлү буенча килергә мөмкин. Билет гаризада күрсәтелгән электрон почтага килә. Поездга килүчеләр тарихи маршрут буенча уза. Ул сугыш алды елларын, Бүйік Ватан сугышын һәм җиңүне үз эченә ала. Экспозиция 10 тематик вагонда урнаштырылган. Шуларның берсе хәрби трибуналар турында быйыл барлыкка килгән. Экспозиция иртәнге 9-дан кичке сәгать 7-гә кадәр эшләячәк. Хөрмәтле телевизор караучылар, яңалыклар чыгарылышы тәмам. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам иттерә. Студия безгә кунакка психолог Вәсилә Шәмсүвәлиева килүе көтелә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, исән, имин булыгыз.